Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамил. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля «Песни и танцы Республики Татарстан». В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику «Творческая среда». «Иҗади чәршәмбе». Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, иҗади чәршәмбе тапшыруының чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле үзенең 85-нче юбилей сезонын ачып җибәрде. Һәм бу сезонда да без сезне ансамблебезнең яшь һәм танылган артистлары белән таныштырубызны дәвам итәбез. Бүгенге тапшыруыбызның герое безнең бию төркеме солисты Айнур Фәйзов. Айнур, хәерле иртә. Хәерле иртә, исәнмесез. Гастрольләребез башланып китте. Ансамбльнең һәм без хәзер Мәскәүгә юл тотабыз. Менә Мәскәүгә юлыбызның башында Айнур белән әңгәмә корып алырга булдык һәм Айнур белән хөрмәтле тамашачыларыбызны якыннанрак таныштырабыз. Айнур, син кайда тудың, кайда үстең? Менә үзең турында бераз гына сөйләп кит әле. Мин тудым Башкортстан Республикасында, Мәләвез районынан, Зерган авылында тудым. Шуннан минең бию юлым башланды инде. Мәктәптә укыганда мин дзюдога йөрдем, футболга йөрдем. Но спорт миңа бик нитмәде. Спорт юлына кереп китмәдең инде. Кереп китмәдем ничектер шулай. 5нче класста мин бию кружогына кердем инде. Шул 5нче класстан минем шулай башланды инде. Мәктәптә 9нчы класска хәтлем мин бию бирдем, музыкальный школада инде, детский школа искусств атала инде безнең. Анда безнең народный танец булды, классический танец булды, современный да булды. Бүтән күп предмет инде булды. Музыкальный грамота да булды. Шулай менә укып, аннан чыктым да. Һәм минең ансамбльнең җитәкчесе әйткән Стәрлетамак шәһәрендә бар шундый матур әйбәт техникум культуры дип. Анда биюче булып укып алырга да була, чыгарга биюче булып. Шулай уйлап бераз алдым да. 11нче класста иге кирәк бит бирергә. Шунысы да бик җиңел түгел инде. Шуның өчен уйладым 9нчы класстан шулай Стәрлетамакка Башкирский республиканский колледж культурага кирип укырга, алырга. Шулай менә укып чыктым анда, диплом алып чыктым. Стәрлетамакның театр танцы ансамбленең нигендә биеп алдым. Бер елдыр примерно шулай. Армияга киттем азактан. Кайткач менә кайттым. Бер айма, 2 айма биедем, тагы формага кирип алдым. Әз генә. Һәм минем яраткан кызым Казанга киткән укырга. Институт культурага кергән. Шулай без, конечно, бер ел почти аерылып тордыгыз. Еракта булдык икебез. Шуның өчен безгә уй килде, миңа да килергә монда. Сразу эшкә килергә инде. Получается, кызым минем белешкән кирергә буламы ансамбльгә, кирәкме кешеләр, үзем килергә, үземне күрсәтергә буламы икән вообще, барыйлар микән. Шулай менә шулай сөйләшеп, 1-2 көн таптым да, тиз генә килеп, үземне күрсәттем. Миңа әйткәннәр, калсагыз, сезне алабыз дип калыгыз. Все, менә шулай кирип киттем инде бу ансамбльгә, менә шулай монда мин килдем. Менә әйдәле ансамбльдәге хезмәтең турында бераз гына сөйләшеп алыйк. Синең соло башкарган бию, юллык биюе, ул безнең ансамбльнең YouTube каналында иң күп карау алды. Самый большой просмотр синең солом. Менә бу инде солист өчен дә бик зур дәрәҗә, ансамбль өчен дә бик зур дәрәҗә. Менә шушы бию ничек барлыкка килде һәм син ничек шушы биюдә солист булып киттең сөйләп. Бер вакытны бездә ансамбльдә шундай яңалык әйтәләр. Яңа бию була,
постановщик Башкортстаннан килә. Халил Ишбердин. Мин аны беләм. Ничек беләм? Ул шул ансамбль театр танцыны Стәрлетамакта аны ачкан ул. Шул 20-25 ел уже үткәндер күптәндер. Вот. Мин аны бик яхшы беләм. Ул миңа да шалтыраткан, әйткән, киләм бию куерга. Мин шатландым. Башкорт бию дип була. Баштан шулай уйладым. Азыртан килгән ул юк әйтә, татар бию була ди. Ну, үзенчә эшли, теге ничек эшләү башлады. Хәрәкәтләрне ятларга башладык. Биебез, массаны теге ятлыйбыз. Анда солист булырга тиеш әйткәннәр. И бер егетне сайлаганнар, ул теге буйга зур, узу да шундай не. Ул Шалыдан, Шалда укыган инде. И теге солоны ятлаганда әз генә ни аның ауыр не китте. Ауыррак. Аңламый теге постановщикны. Ул бит теге Башкортстаннан икенче кеше все равно. Вот. Мин әз генә килеп ярдәм итеп башладым. Нашулай күрсәтәм хәрәкәтләрне ничек эшләргә кирәк дип. И Айрат Ринаш күргәч шуны әйтте. Әйдә Айнур, син бас шул солога. Син үзең биерсең. Мин аптырап киттем. Теге уйладым. Ярай инде беләм инде шул стильне, шул постановщикны, миңа җиңелрәк булыр дип, шуның өчен мин с удовольствием инде тордым шул солога. Шулай менә кирип киттем инде солист булып шул биюгә инде. Һәм бу биюне син бик оста башкарасың. Менә бу бию бит инде безнең әйткәнемчә YouTube'та да бик күп карау алды һәм безнең ансамблебезнең концертларында да бик матур кабул итәләр әлеге чыгышны. Әле безнең ансамблебезнең репертуарында бик узак сакланыр әлеге бию дип уйлыйм. Менә бу биюнең бит инде халык уйларга мөмкин башкорт биюе дип, ул бит инде башкорт биюенә дә ошаган. Әмма ул биюнең исеме Юлып дип атала. Бу Башкортстандагы татар авылының исеме. Шуңа күрә инде без моны татар биюе дип әйтә алабыз. Шулай бит? Татар биюе. Айнур, менә син бит инде ансамбльдә 6 ел эшләдең, инде 7нче елың китте. Менә шушы вакыт эчендә ансамбльне син инде бөтенләй тулысынча аңлап, белеп бетергәнсеңдер. Менә коллективта нәрсә үзгәртер идең? Нәрсә үзгәртергә инде теге безне артистларны әзерләргә кирәк. Нигә? Безнең бит капыл гына теге кинәт кенә концертлар чыгарга мөмкин. Шуның өчен теге без алдан белмибез площадка нинди. Тышта биебезме, зданиедә биебезме, сәхнәдәме. Шуның өчен менә безнең шундый неожиданный моментлар бар. Тышта биегәч, тышта да асфальт та бар. Ширәм дә, үләндә дә биергә була. Шуның өчен безгә шул дискомфорт инде авыр безгә инде шулай. Шунарга безгә әзер булырга кирәк инде. Потому что тышта, асфальтта, үләндә биергә авыр инде. Анда травма да чыгарга мөмкин. Шуның өчен
Biz үзебезне тырышабыз сакларга инде, аякларны саклатырга, билләрне, теге арканы, бөтен тәнне инде нитәбез инде. Шуның өчен безгә тышта бигәндә ныграк разминка эшләргә кирәк, җылынырга ныграк кирәк. Вот шундай минус бар инде, конечно. Шуны уйларга кирәк шул өчен инде кирәк. Ә плюслар бармы соң? Ну, плюслар безнең инде, нинди плюслар? Күп инде плюслар. Ил зур безнең, бөтен җирдә йөрибез инде, күреп йөрибез, сәхнәдә биеп, шул инде иң зур бер плюсы инде бар. Кешегә күрсәтәбез үзебезнең халык биюләрне, җырларны, безнең үзебезнең бөтен культураны күрсәтеп йөрибез. Шундай бездә инде теге безнең эш шундай. Димәк, эш белән бергә сез инде экскурсия буенча, экскурсияда ясыйсыз кебек күпме яңа урыннар күрәбез. Рәсәйдә дә йөреп, күпме безнең матур урыннар бар. Районнар безнең күп матур, авылда да матур урыннар, зур шәһәрләрдә дә тоже, ну, урыннар күп матур. Просто без йөрмибез, белмибез, безнең эш менә шундый. Безне йөртәләр, без шуны күреп дәртләнәбез, биебез шулай рәхәтләнеп инде, Аллаһка шөкер. Менә әйттең, Ширемдә асфальтта бию авыррак дидең, сәхнәдә җиңелрәк дидең. Сәхнәнең дә төрлесе бар бит. Бар зур сәхнәләр, бар кичкенә сәхнәләр, авыл клублары бар. Менә кайда биергә рәхәтрәк? Менә үзеңне кайда рәхәтрәк хис итәсең? Ну, рәхәтрәк инде сәхнә, теге безнең ансамбль зур бит. Хоровая группа, танцевальная группа, оркестровая. Бөтен кешегә урын булса, менә шундай сәхнә безгә иң әйбәт була. Потому что безгә урын күп кирәк. Күп кеше, урын әз, куллар сыймый, аяклар сыймый, күтәрергә кулларны, аякны урын юк. Шуның өчен һәрбер кешегә урын булса, менә шундай сәхнә безгә как раз әйбәт була. Димәк, сәхнә зур булган сайын биюне тулысынча матур итеп күрсәтеп була. Шулай бит. Бөтен нечкәлекләрен күрсәтеп, картинасы күренә. Бөтен картинаны күрсәтеп, география биюләрнең особенно күренә шул картинада. Бәлки сәхнә сәхнә анда бөтен нәрсә күренми инде. Теге бөтенебез йөгереп йөрибез, теге бөтенебез нитәбез хәрәкәтләрне биеп, теге бөтен нәрсә күренми. Зур сәхнәдә ул ныграк күренә, матуррак күренә. Бөтен картина күренә, бөтен линиялар, вот шунсы дистанция, интерваллар, бөтен нәрсә матур итеп күренә. Һәрбер кеше күренә. Менә безнең бит әле хәзер авыл клубларында, менә яңа авыл клублары ачыла башлады, ремонттан соң ачыла башлады. Һәм күп кенә мәдәният йортлары, авыл клублары, директорлар безне чакыралар иң беренче булып җыр һәм бию ансамблен. Ни өчен дигәндә, чөнки безнең сәхнәне сынап карыйсыбыз килә диләр. Җыр һәм бию ансамбле биючеләренә сәхнә чыдаса, димәк инде бу сәхнә гомерлеккә чыды дигән сүз дип әйтәләр алар. Менә бу чыннан да уенчыны бергә, димәк ансамбль әле ул менә безнең шушы яңа сәхнәләрне сынап караучы да, шулай бит. Шуңа күрә менә шундый биючеләрнең үзенең спецификасы бар. Чыннан да һәр эшнең үзенең нечкәлекләре булган кебек, бию серендә дә шундый аерым нечкәлекләр әлбәттә баралар. Биюче һөнәре буенча тагын сорауларын дәвам итим. Бию төрендә нинди юнәлешләр буенча тагын эшлисең? Нинди юнәлешләр белән шөгыльләнәсең? Ну, минең шөгыльләнү инде шул бию буенча инде. Без ансамбльдә күбрәк инде биебез татар биюне инде. Шуның өчен безгә менә җитми икенче халык биюләре. Миңа бик ошый Кавказ биюләре. Шул бөтен Кавказ ул бит зур, Северный Кавказ, Южный Кавказ. Шул беләсе килә инде, шулай алар кебек биисе килә, шундый аларның кызу менталитет инде. Син хәтта үзең дә ул як кешеләргә бераз ошап торасың. Шулайдыр менә килешеп тора как раз. Менә баштан мин Сәлтәмәктә укыганда, беренче курстан шул Кавказ биюләр белән шөгыльләнү башладым инде. Шулай менә китте, менә уже ничә ел мин Кавказ белән шөгыльләнәм. Монда килгәч мин таныштым тагы бер педагог белән, Бехрус Мавлонов. Ул педагог Дом дружбы народов-та. Анда ул Грузияны преподает. Вот шул направление мин белмәдем. Меня не ошады. Мин аның белән хәзер менә бергә биебез инде.
мен анарга дәресләргә йөрим. И һәм менә уже Кавказны, бөтен Кавказны беләм инде хәзер шулай әйтергә дә була. Север Кавказ, Чечня, Ингушетия, Дагестан, вот шуларны мен үзем ниттем. А менә Южный Кавказ ул Грузия, шул Азербайджан, Армениялар, вот более шул якларын мен уже аның белән тәгә биеп белдем инде. Аннан өйрәнде. Шулай менә минем икенче шөгыльләнү инде бию буенча. Бу биюләрне син үзең өчен генә өйрәнәсеңме, яисә инде тамашачылар каядыр күрә аламы? Әйе, без шул как раз Бехруз белән чыгышлар ясыйбыз, концертларда, отчетный концертларда булганы, күрсәтәбез видео төшереп, Инстаграмга күрсәтәбез инде, бөтен тамашачы күрсен дип. Вот, шулай итәбез, в основном социальный сетьтә инде күрсәтәбез. Әфәрин, бу бит инде Кавказ биюләре миңа калса ул авыррак биергә, шулай бит анда икенчерәк техника, координация икенчерәк. Егетләрнең вообще теге бик тиз бию инде. Ну, татар биюдә тоже без егетләр бик тиз, ул да авыр инде. Һәр бию үзенчә авыр инде, үзенчә тиз шундый ни зажигательный шулай инде. На сцене ингушский танец. Солисты Саида Муллаева и Айнур Харизов. Айнур, менә әйдәле синең тормыш иптәшең турында да сөйләшеп китик әле. Син әйткән идең менә Казанга Риманың артыннан киттем дип. Менә алдагы тормышыгыз ничек булды? Әйе, без Стәрлетамак шәһәрендә укыганда бергә йөрү башладык инде. Менә шулай бергә йөреп, теге укып бетеп, мин Римага ни совет кебек бирдем, бар укырга дип Казанга. Ул шулай тыңлап дип, теге нитеп киткән укырга Казанга. Мин калдым. Минем армия алдымда булганы, шуның өчен мин бер кайда укырга кирмәдем. Эштә шунда ук эшләдем, театр танцыда Стәрлетамакның. Рима шулай китеп укырга кергән. Аллаһка шөкер, институт культурада укыган. Мин хезмәт итеп килдем, кайттым. Рима артыннан шулай Казанга
киттем, Аллаға шүкір, кірдім ансамбльға эшләргә. Азактан Рима институт культураны бітіргәч, кірген эшкә безгә. Шулай менә хәзер без бергә эшлибез ансамбльдә, Аллаға шүкір. Безнең бер балабыз бар, Кәрим исеме. Анырга яш ярым. Вот, шулай бездә пока бер бала гына бар. Сезнең тулы иҗади гаилә инде. Аллаға шүкір. Менә шулай килеп чыккан бит инде. Син Казанга Рима артыннан килгәнсең. Рима синең арттан ансамбльгә килгән, шулай бит? Шулай чыкты. Менә шулай бер-берегезне байтып яшисең дәйме? Аллаға шүкір. Бик яхшы. Сезнең шушындый иҗади гаиләгез тагын да шаулап чәчәк атсын, тагын да матур балалар тусын гаиләгездә һәм алар да менә сезнең кебек сәләтле балалар булсыннар иде. Рәхмәт зур. Аннары менә тагын бер булачак биючеләргә нәрсә әйтер идең? Менә яшь балаларга кемнәр бию белән шөгыльләнә, кемнәр бию белән кызыксына, менә аларга нинди теләкләрең бар, менә нәрсә өстендә күбрәк эшләсеннәр иде? Менә син профессионал биюче буларак, буласы биючеләргә нинди теләкләр әйтер идең? Буласы биючеләргә нәрсә әйтәсе килә. Яшьтән үк үзебезнең сәламәтлекне сакларга кирәк инде. Менә безнең народный танец, классический танец бар. Ансамбльдә классический танец бар. Вот шул классический танец безнең основа. Без аның белән үзебезнең форманы тотабыз, әйбәттер. Безнең трюкларыбыз, бөтен нәрсә әйбәт чыксын, травмалар булмасын өчен, шулар разогревлар булсын, шундый ниләр кирәк. Разогревлар, тренировкалар кирәк. Һәм шундый баш нидә кирәк, театральный, игровое мастерство кирәк. Биюдә инде шул менә ике ни кирәк. Ничек син яшисең теге, шулмы, тегеме ситуацияны күрсәтергә кирәк, матур итеп. Елмайып кына торсаң, ул да бик ни матур түгел. Теге Техника да кирәк. Техника игровая кирәк. Техника ни классическая техника. Бергә матур итеп күрсәтергә кирәк. Вот шул ике ни. Айдур, сиңа бик зур рәхмәт бүгенге әңгәмәдә катнашканың өчен. Тагын да зуррак уңышларга ирешергә насыйп булсын. Мактаулы исемнәрең күп булсын. Гаиләгез чәчәк атсын. Һәм зур сәхнәләрдә сине зур исемнәр белән күрергә насыйп булсын иде. Бик зур рәхмәт сиңа. Сезгә дә зур рәхмәт. Сау булыгыз. Солист Айнур Фаизов.